Татар кызы бәйгесенең тарихы 2011 елда башланды. Аның туган төбәге Чиләбе өлкәсе булды. Көньяк Уралның бөтен төбәкләреннән җыелган кызларыбыз татар халкының традицияларын белү буенча гына ярыштылар дию дөрес булмас. Алар жюри әгъзаларын үзләренең талантлары белән әсир итеп, милләт тарихын, сәнгатен, кәсепләрен өйрәнеп, үзләре өчен өр-яңа гүзәл дөнья ачтылар. Һәм шул дөньяның аерылгысыз өлеше булып җитештеләр. Бәйгенең төп идеясы халкыбыз традицияләренә тугрылык һәм татар кызының рухи гүзәллеге. Проект инде күп еллар буе шушы юлдан бара. Бәйгенең үзенчәлекле символларының берсе тарихи Казан башлыгына охшатып ясалган асыл таш. Үзенә милли мәдәниятебезнең байлыгын һәм гүзәллеген җыйган гәүһәр. 2012 елда проектның ярым финалы тәүге тапкыр Казанда узды. Бәйге Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан хупланды. Бу мөһим этап булды. 2015 елда проект халыкара статуска ия булды. Аның географиясы киңәйгәннән киңәя бара. Татар кызына бер-бер артлы яңадан-яңа илләр һәм төбәкләр кушылып тора. 2016 елда татар кызлары Бөтен дөнья татар яшьләре форумында тулы хукуклы әгъзалар булып катнаштылар. Алар Изге Булгарда һәм Габдулла Тукайның туган төбәгендә Кырлай авылында булып кайту бәхетенә ирештеләр. Моннан 3 ел элек тагын бер традиция туды. Халыкара бәйгенең финал тамашасын былтыргы бәйгедә җиңеп чыккан кызның туган төбәгендә үткәрү. 2017 елда бу Башкортстан башкаласы Уфа шәһәре булды. Анда Татарстан кызы Гөлназ Гатина җиңгәч, 2018 елда финал Казанда узды. Инде анда җиңеп чыккан Диләрә Гыйльметдинова быелгы финалны Ижау шәһәрендә үткәрергә мөмкинлек бирде. Финал проектның нәтиҗәсе. Ул һәр даим милли мәдәниятебезнең зур бәйрәме булып уза. Бу еллар эчендә аның сәхнәләренә күп кенә танылган мәдәният әһелләре чыгыш ясады. Вячеслав Зайцев, Надежда Бабкина һәм Русская песня ансамбле, Дина Гарипова, Эльмира Калимуллина, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Марат Башаров, Айдар Галимов һәм Ринат Ибраһимов. Һәр финалның йөзе кашы Татарстан Республикасының легендар җыр һәм бию ансамбле. Казан финалы да элекләреннән ким булмады. Тамашачылар татар милли сәнгатенең бар байлыгын күрделәр. Бүген бәйгебез финалының кызлары татар мәдәниятенең матурлыгын һәм үзенчәлеген тагын бер кат дөньяга күрсәтергә тиешләр. Татар кызы җиңүчесенең исеме һәм киләсе елда бу бәйгенең финал тантанасын кайсы регион кабул итәчәге дә бүген билгеле булачак.